эфирда. Зульфия, сәлем. Мында эфирда сәлем. Біз бүгін сахна артында Зульфия Валиева белән. Зульфия, сез бит инде шундый матур, мөлаем, шундый нәзберек, нәзакәтле бер ханым, актриса, җырчы. Бүген сез шундый кыяфәттә. Нәрсә булды сезгә? Александр күпме йөреп булай шундый матур, хатын кыз элегант кыяфәттә. Мен бит идәсендә үземнең репутациямне әзгенә бузарга да тиеш. Вакыты җиткәндер дип уйлыйм. Бу шаяру әлбәттә. Без спектакль куябыз. Спектакль 90-нчы елларда. Бара вакыйга спектакльдә шуңа күрә минем образым Рамон. Ни өчен Рамон? Чөнки минем исемем Римма. Ләкин мин кызлар кебек буласым килми. Мин малайлар янында йөрим, урамда йөрим. Урам малайлары белән бергә шуңа күрә минем кликухым бар, погонялым Рамон. Нинди спектакль инде бу Ядәш? Ядәш исемдә Ядәш. комедиясе. Ядәш. Ядәшне без кичкенә чактан Җәдәш дип йөртәйбез. Аны күп халык кеше Җәдәш дип белә. Җәдәш. Ләкин әдәби телдә Ж хәрефе ул диалектик. Шуңа күрә Ядәш дип языла. Шның белмим ничек язганнар, мин Ядәш дип язар идем Ш хәрефе белән. Ләкин инде ничек бар, шулай язылган Ядәш исемдә. Бу Ядәш уены кичкенә чакта, бала чактан ук һәр кеше, һәр татар кешесе белә дип уйлыйм. Аны урыслар да белә инде. Поберуй помню дигән уен шулай бит. Без кичкенә чакта хәзер дә балалар белән уйныйбыз. Бу исем миңа калса, шушы без куя торган спектакльгә бик урынлы бирелгән һәм бик уйланып бирелгән. Чөнки исемдә дигән әйбер без барыбыз да бала чактан. Без бүгенге көндә дә бала чактан гына түгел, без хәзер дә бала чактан. Бүтән безнең яши торган түгәрәк шарыбыз, менә шушы җир шарында бүтән кешеләр дә балалар дип уйлыйм мин. Бу минем шәхсән фикерем. Без үлгәнче гел бала йөрәкле, бала күңелле кешеләр безнең яшебез генә үсә. Шуңа күрә менә шушы спектакльдә безнең режиссерыбыз Сәрдар Тахировский, дөрес әйтәмме? Аның кичкенә чакта булган вакыйгалардан, истәлекләреннән, хатирәләреннән төзелгән менә шундый ничек дип әйтим, документаль нәфис әсәр дип әйтимме соң, дөресме? Я хотел и несколько слов по-русски сказать. В театре Карима Тинчурина премьера называется «Ядәш исемдә. История одной, трагикомедия одной казанской семьи». И сегодня мы разговариваем с заслуженной артисткой Татарстана, ведущей актрисой театра Тинчурина Зульфией Валеевой. То есть спектакль посвящен 80-90-м годам. Зульфия, можете несколько слов по-русски сказать? Да. Про что этот спектакль? Надо начать с того, что этот спектакль ставит режиссер. Если сказать, что он из Венгрии, то это будет не совсем так, потому что он родился в городе Казани, жил на улице Хади Такташа со своими родственниками, с папой, с мамой, и так получилось, что в 6 лет им пришлось уехать в Венгрию. И с тех пор он как гость наведывается к себе на родину, в общем, ездит туда-сюда и еще к тому же ставит большие, хорошие спектакли во всем мире. Вот так. И Сардар приехал к нам с этой миссией, видимо, у него, каждый человек, когда наступает определенный возраст, он начинает вспоминать все, что с ним было в детстве, и все, что с ним было на родине. Здесь получилось так, что мы впервые, наверное, в театре Тинчурина, у нас в театре, на нашей сцене ставим спектакль немножко документальный, немножко фантазийный, немножко из воспоминаний детства, но все это как бы приправлено таким волшебным сном, глазами 6-летнего мальчика, маленького Сардара. Вот это как бы о его судьбе, о его жизни в 90-е годы в городе Казань. Зульфия, менә сезнең бала чагы 80-нче еллар башына туры килә бит инде. 80-нче еллар уртасына ниндирәк бала чагы иде соң Казанда? Әйтергә кирәк, менә роль, менә мин соңгы вакытта нинди фикергә килдем име? Без артистлар роль көтәбез. Режиссердан көтәбез. Драматургтан көтәбез, язмыштан, театрдан, төрле яктан роль көтәбез. Шулай бит име? Роль ул үзе сине эзләп таба икән. Менә кешесен, кирәкле кешесен. Һәм менә без образдан ничек тудырырмын икән, булырмын икән, барып чыгырмын икән дигән курку белән яшәгән кебек, менә шул безне тапкан роль, безне тапкан образ ул нәкъ шулай бездән куркып тора.
Білмеймін, бәлкім менің ниндейдір теге тылсымлы әллә каян теге килгән, космостан килгән уйлар гына, фикерләр генәдер. Ләкин мин аңа бик ышана башладым соңгы вакытта. Менә шушы миңа тапшырылган урам малайы кызы образы роле, мин аны, беләсезме, ишетеп кенә түгел. Мин аны күреп белдем, күреп беләм. Чөнки миңа 90-нчы елда 18 яшь иде. Менә нәкъ үзәгенә кереп, тәңгәл килеп, шуңа күрә бик күп әйбер онытылган, ләкин әз генә теге хатирә сандыгын актара башлагач, калкып чыга башлады сүзләр, кулланылган сүзләр ул вакытта, бөтен куркулар, бөтен таныш кешеләр, исән булган, исән булмаган кешеләр, ул еллар бит инде безнең группировкалар, ул еллар менә безнең шәхсән безнең гаиләгә фаҗигале вакыйга китерде. Мин ул 90-нчы елларда үземнең бер туган энемнәр өстән югалттым. Нәкъ шушы Ошол группировкалар курбаны булды. Ул группировка курбаны булмады. Ул командировкага китеп, исерек милиционер кулына дучар булып, атыш булды. Менә шунда инде исән булмады. Шуңа күрә, бөтенесе кушылган диде хәзер. Аны бик актарасы килми, ул бик авырта торган яра. Шуңа күрә менә 90-нчы еллар безнең сәхнәдә күренәчәк. Шуңа күрә кемгә якын, кем яшәгән, кем туган, ул вакытта кем яшәгән, ул вакытта барыгыз да искә төшерәсегез килсә, театрга килегез 2-3 декабрь премьера. Менә бу спектакль аңладык инде балачак турында, Казан турында шул вакытта. Сез аны нинди формада, кайсы урыннарны күрсәтәчәксез спектакль? Сәрдәр яшәгән Хади Такташ урамында, без инде менә спектакльне чыгарып алдыннан рекламаларны биргәндә дә, без анда барып төшереп алдык видеолар, нәкъ шул урамда, Хади Такташ урамында. Хәтта беләсезме, бер роликны төшергәндә, без урындыкта утыра идек бер егет белән, шушы группировка кыяфәтендә, бөтен киемнәр, менә әйтергә кирәк, киемнәр, без инде бу тамашачыларга шундый сорау биреп, кемдә киемнәр калган, ярдәм сорадык инде тамашачылардан, безгә китереп бирделәр театрга киемнәр. Менә бу кием миңа китереп бирде. Исемен оныттым, әйтә алмыйм, бер кыз инде. Менә шуның өчен бик зур рәхмәт. Без шул урындыкта утырганда тәмәке тартып, без бер егеткә бәйләнеп, шул сәрдәрнең кечкенә чага. Бер апа кызы белән узып барганда, безнең бергә килгән, театрда килгән кешеләр безгә әйтеп тора икән. Нәкъ шулай 25 ел элек без шулай узганда, нәкъ шушы урындыкта, нәкъ шундый кыяфәттә, менә шулай утыралар шул урам малайлары дип. Эшләрем жу итеп китте дип хатын әйтә. Ул вакыттагы төп куркулар нәрсәләр алды? Мин сиңа хәзер сөйлим, Александр, мин сиңа сөйлим. Мин чыгып китә идем өйдән. Мин Мәскәү базар янында яшәйдем, әтиләр дә хәзер шунда тора, шул районда. Ул телестудия районы дип атала, малайлар исемле, шул группировка белән тасвирласак инде. Безнең Хитрый двор исемле иде. Менә подъездларда менә шундый таҗлар ясап, Хитрый двор короли дигән әйбер, ул инде һәр адымда бар. Мин чыгып китә идем мәктәпкә. Мәктәпкә барганда, мәктәпкә кергәндә үк ике яктан торалар шул төркем малайлар, урам малайлары. Менә син куркып тора идең. Һәр мизгелне алар сине менә булай тотып, җилкәңне җилтерәтеп, яннарына китертеп, я ямсыз сүз әйтәләр, я берәр кочаклыйлар, я нишләтәләр. Менә шундый куркыныч, менә өйдән чыгып китәргә дә ниндидер белән җирәтеп идем. Гөл менә шундый куркуда яшидем. Шул вакытта син минем фотографиям бар, китерәсе калган, мен анда күрсәтергә минем 18 яшьлек чактагы кыяфәтемне. Моннан ерак китмәгәндә шулай. Мин ул вакытта дөньяны, бөтен тормышны усал, шундый беләсеңме, дошманнар белән тулган, куркыныч дөнья дип күзаллый идем. Шуңа күрә минем үземнең дә холкым, гел ничектер менә үзеңне тотарга кирәк иде. Ничек дип әйтергә инде. Гел уяу булырга кирәк. Уяу булырга кирәк. Һәм нитергә защищаться. Сакланырга дөньяда. Шуңа күрә минем характерымда шундый әзрәк Зөфия, менә театр бит инде тәрбияли дә бит инде нәрсәдәдер. Менә бу спектакль безне нәрсәдә тәрбияли? Тәмәке тартмаска чакырамы, группировкада тормаска чакырамы? Бармы аның берәр тәрбияви роле? Ул беләсеңме, минемчә ул Әллә ул гыйбрәтме? үткән тормышыңны,
анализ. Қайда туғаныңны, кімнен туғаныңны, сен өзің кім болуыңны есте тұтарға, ұнытмасқа, мына шул бар хатирелерін саклап, бүгінгі күндә ничектер қадірләп тұтарға үйреті. Гыйбрәт инде. Гыйбрәт ул. Ул барыбер яшь бара-бара гына аңлыйсың аны. Нишләптер? Шуңа күрә мин Михаил шундый яшьтә, мин аны шулай дип аңлыйм спектакль. Зөлфия, без тамашачыларга хәзер 2 сорау бирә аласыз. Һәм шул сорауга әгәр дә алар җавапны безнең Инстаграмга Тинчурин театры аккаунтына язып җибәрсәләр, без аларга ядәш спектакльне чакыру билеты. Әйдәгез, беренче сорауны мин бирәм Зөлфия Валиева өчен. Зөлфия Валиева башкарган татар классик әсәрләрендә җырлы образларны санап китегез әле. Беренче сорау, икенчесен үзегез бирегез. Икенче сорау, хәзер уйлап табарга кирәк бит әле. Спектакльгә бәйле сорау булсын микән ул? Хәзер әйтәм. Уйламаганмын, туктагыз әле. Синең прямой эфир телефонында күтәреп куйык, алсыдан сорый. Күтәреп куйык. Мин үзем күтәреп куйам. Җәмәгать, афу итегез, телефон ишетә. Әйдәгез, икенче сорау. Бер заман Зөлфия Валиева эт белән спектакльдә уйнады. Нинди спектакль иде ул? Эт белән бәйле. Эт белән бәйле спектакль Зөлфия Валиеваның ул спектакльнең исеме. Һәм мин ул спектакльдә җырлыйдым. Минем эттем бар иде, бар иде, бар иде. Шулай. Сүзләрендә. Шундыйрак. Димәк, беренче сорау Зөлфия Валиева башкарган җырлы образларның исемнәре. Спектакльләр, аларның исемнәре. Һәм эт белән бәйле. Эт белән бәйле спектакль. Инстаграмга Тинчурин театры аккаунтына язып җибәрүләрен сорыйбыз. Җәмәгать 2 сорау. Әйтимәлеме? Ярый шулай әйтсә. Тинчурин театры аккаунтына язсыннар җавапны. Тинчурин театрына язырга кирәк җавап. Мин җырлы спектакльләрдә, кайсы спектакльләрдә катнаштым һәм тагын бер спектакль бар иде репертуарда. Эт белән бәйле спектакльнең исеме һәм минем образ. Итак, без давам итабыз. Таким образом, наш прямой эфир сегодня мы ведем с заслуженной артисткой Татарстана Зульфией Валиевой. И прямой эфир посвящен нашей премьере «Ядаш Исенда. История одной казанской семьи. Трагикомедия». То есть мы уже с Зульфией Валиевой переговорили об этом спектакле. Она нам рассказала про свой образ, про свое детство в 80-х, 90-х годах. Таким образом, мы продолжаем. Зульфия, келесі біздің сұрау. Біздің білен қазір «Ядаш» шыға икісі 22-23 декабрда театрыбыздың яңа башы режиссері Туфан Имамутдинов «Асыл қыш» спектаклін. Балалар үшін яңа әкиеті. Сіз анда ялғышмаса, уйнайсыз? Мен анда уйнайм 2 образ. Бірсі ана образы, икенчесе су анасы. Икісі дә ана, бірсі кіші анасы, бірсі су анасы. Сіздің су анағыз нендерек болашақ еді? Су анасы әзгенә кешеләргә рәнҗегән. Чөнки безнең бүгенге дөньяда яшерен батырын түгел, табигатьне бозыбрак яшибез. Шуңа күрә анда менә шул фикерләрдә әзгенә күренеп китә. Аннары инде, ләкин мин аннары кеше белән уртак фикергә килеп, уртак тел табып, икебездән дуслашып, матур тормыш була әкият вакытында. Шуңа күрә әкияткә, ул әкият дип ничек дип әйтергә, анда беләсезме, бик ниндидер фәлсәфи әкият ул һәм анда бик заманча алымнар кулланылачак. Мин аны әйтеп тә бетерәсем килми. Шуңа күрә сезнең балаларыгызга ул бик зур бәйрәм булачак. Менә 22 декабрьдән башлап безнең сәхнәдә балалар өчен яңа ел әкиятләре башлана. Зинһар өчен билетлар ала башлагыз, чөнки ул тамашалар көннәр 2 тапкыр була, 22-23, 29 декабрьгә хәтле бара. Аннары 3-4, 5-се, 6-сы да булырга тиеш дип уйлыйм. Музыкаль, җырлы, анда оркестр да бар. Анда хәтта әйтим инде сирнез генә. Анда хәтта батутлар да булачак балаларга. Балаларга сәхнәгә чыгарга ярашак. Юк дип. Зөлфия, менә кай вакыт безнең халыкта шундый сүз бар. Менә балалар өчен әкиятләр юк, балалар өчен татарча әкиятләр юк.
мына Тинчурин театры куя, шул вакытта ата-аналар да ажиотаждай татар әкиятләренә. Нигә шулай икән? Нигә балаларны китермиләр? Александр, минем хәтеремдә калганымча, беләсеңме, без бит инде мин 20 ел кар кызын уйнап йөрдем менә монда әкияткә килгән балаларга. Безнең гел фойе тулы иде. Без икешәр түгәрәк ясый идек. Хәзер алай түгелмени? Хәзер дә шулай. Калган монда. Хәзер дә шулай. Ләкин кайвакыт интернетта менә язучылар бар. Менә куймыйлар дип. Чынлыкта бит куюларны Куюла, әкиятләр бар, куюла, ама бары тик билет сатып алып килергә генә кирәк, күрергә кирәк шул гына. Аны сөйлиләр, бәлкем теге театрга йөргән торган кеше итәдер аны бәлки. Ә театрда тагын нинди яңалыклар бар? Әзрәк сәхнә артында әйтеп алыйк инде. Театрда нинди яңалыклар бар? Яңа режиссер инде. Яңа режиссер килде безгә, ие. Аны ничек каршы алдыгыз менә конкрет? Туфан бик сабыр, тыныч кеше. Шунысы белән рәхәт, имә ул безгә, ничек дип әйтим, ирек бирә дисәм, ул беләсең инде ирек, ул эштәге ирек ул. Син үзеңне иҗат кешесе итеп хис итә башлыйсың, имә ирекле тоясың үзеңнең эчке дөньяңда. Шуңа күрә ничектер курыкмыйча иҗат итә аласың, рәхәтләнеп, менә шунысы әйбәт. Туфан белән уртак тел табып була. Ул тыңлый, барысын ишетә, кирәк сүзләрне язып бара, үзгәртергә тырыша, җитешмәгән җирне театрның. Шуның белән инде Аллага шөкер. Шул. Без бит әле яңа премьераның әйтмәдек командасы. Ул бит бик кызык, көчле команда. Бер караганда ул сәердә кебегеме, Казанның 90-нчы елларны безнең Казан шәһәренә тасвирлый, Венгриядән килгән режиссер, художник, рәссамы, аның Румыниядән килгән Анна Мария Купаш, композиторы, ул да Венгриянең килгән, чит илдән һәм ул дистанцион эшли, ерактан итеп эшли инеме. Менә ул 3 кеше ничек күрсәтер икән безнең Казаныбызны 90-нчы елларда. Менә кызык бит. Даже менә шуны күрер өчен генә килергә кирәк. Без бит әле сезне җырчы дип тә беләбез. Сез җырлаячаксызмы соң Ядәш спектаклендә? Ядәш спектаклендә җыр бар. Ул җыр минемчә спектакль беткәч тамашачының күңелендә һәм башында әйләнер дип өметләнәм. Чөнки без артистлар сәхнә артында барыбыз да шул җырны җырлап йөрибез. Әзрәк җырлап күрсәтмәсәң? Син сүзен тапта, яз миңа шул хакта, көннәрем моңсу синсез дип яз. Ул яңгырмы һаман, керфегемнән таман, я наз гынадыр син калдырган наз. Бу хитка әйләнергә мөмкин. Аны Йолдыз Миннуллина язды. Бик матур җыр, шул 90-нчы еллардагы җырлар кебек, шул стилендә язылган җыр инде. Шуңа күрә менә шундый яраткан матур җырыбыз барлыкка килде, туды дип әйтергә. Ә менә үзегезгә Венгрия режиссеры белән бу Ядәшне әзерләү ничегрәк соң? Ай, Сәрдәр турында бик озак сөйләп булган. Сәрдәр ул, беләсезме, ниндидер ул инопланетян. Ул безнең арадан түгелдер кебек. Искитмәле, мәрхәмәтле, сабыр. Менә труппа эчендә без хәзер бергәләшеп куябыз, анда ничә кеше катнашабыз инде санаганым юк. Уннан артык, 15 кеше бардыр. Менә шул эчке атмосфераны, ниндидер менә матурлык атмосферасын гел саклап торырга тырыша ул. Әз генә сизә башласа, тегеләгеп китүебез, ничектер нервлана башлаганыбыз, ул шундук аны сизеп, эчке халәте белән безне төзәтеп җибәрә, тынычландыра. Бик талантлы кеше. Талантлы кеше. Үзенчәлекле, бик талантлы һәм олы йөрәкле, зур җанлы кеше. Сез Венгриягә да бара беләсез. Бәлки барырбыз да, кем белгән. Әле бу спектакль бит авторлар ягыннан да бик кызыклы. Моңарчы сәхнәдә 4 автор булганы юк иде бугай. Монда Айрат Бекбулатов, Мөнчит Усаева, Йолдыз Миннуллина, Миләүшә Гафурова. 4 автор, нәрсә белән кызыклы, без гадәттә кулга пьеса тотабыз, име? Приказдан күреп аласың да исемеңне, сиңа пьеса тоттыралар. Без ул пьесаны 2-3 атналап түгәрәк сәгатьтә укыйбыз, анализлыйбыз, име? Һәр геройыбызны ничек. Монда алай булмады. Монда бөтенләй. Монда сәхнәдә тулы. Без башта режиссер белән бик күп тренинглар эшләдек. Музыка астына, менә шул спектакльдә, аннары ул музыкалар спектакльдә барлыкка килә башлады. Ул безнең ничек дип әйтим, подсознаниегә кертә башлады шул бөтен музыкаларны беренчедән. Икенчедән, без утырып яза идек кечкенә чакта бөтен истәлекләребезне. Мәсәлән, әйтик, ул әйтә иде безгә.
Менә агач сүзе белән бәйле сезнең хатирәләрегез күзегезне йомыгыз да теге неге чумып подсознаниегә чумып шул сүзләрне бөтенесен фикерләрегезне кагазга языгыз дип. Без аларны язганда кемдер җылап китә, кемдер көлә башлый, кемдер анда ничектер менә в общем транс халәтенә керә иде бөтенебездә. Менә режиссер безне башта шуннан ача башлады. Аннары инде менә бөтенебезне берләштергәннән соң бөтен труппаны шул катнашучы кешеләрне инде без әкренләп сүзләр барлыкка килә башлады. Сүз соңыннан керә башлады менә безнең эшләй торган эшебезгә. Хәзер менә 2-3 көн кала әле үзгәрешләр бара, һаман үзгәрешләр. Менә ничектер башка формада туа бу спектакль бу юлы. Безнең өчен ул яңалык. 2 декабрь 18:30 сәгатьтә. 2-3 декабрь 7 яртыда ала берса. Келмей калмагыз дип әйтәләр. Килми калмагыз. Чөнки бу спектакль безнең театрга хас булмаган яңалык белән кирде. Шуңа күрә сез үзегезгә бик күп нәрсә алып китербез дип ышанам. Калам. Без бүген сәхнә артында театрыбызның артисткасы Зөлфия Валиева белән әңгәмә корабыз инде. Әңгәмәбез ахырына таба якыная. Без ике сорау биргәнбез. Зөлфия Валиева башкарган җырлы образларның исемлеге һәм эт белән бәйле ул уйнаган спектакль. Менә Инстаграмда безгә җавап язсыннар һәм без аларга чакыру билеты бирибез ядәшкә. Кем беренче дөрес җавап бирә, шуларга премьерга Тулы иттереп җавап бирә. тулы иттереп, образлары да булсын, һәм спектакльнең исеме кирәк. Шул. Уважаемые наши телезрители, мы сегодня провели прямой эфир под названием «За сценой» заслуженной артисткой Татарстана Зульфии Валиевой. Прямой эфир был посвящен нашей премьере «Ядаш Исемдә. История одной казанской семьи трагикомедия». Так что у нас 2-3 декабря премьера в театре Тинчурина. Все приходите, покупайте билеты, все билеты в кассе. Так что у нас премьера и такая неожиданная премьера. Всем спасибо. Ждем. Благодарим вас за эфир. Хәзер прогон. Әле бергенә түгел, сәгать кичке 6-да тагын прогон булачак. Мин кичә кайттым, театрдан чыгып киттем 12-нче 10 минутта. Сәрдәр Фәрхәт белән Алмаз киткәндә иртәнге 6-да. Булдымы? Мин артым белән борылып утырдым, бит үземне